Arxiv dokumentlары буенча Сембердә беренче татар китапханәсе ачылган елларда тегеләрәге 1918 елда шәһәрдә 2791 татар исәпләнә. Шуңа күрә китапханә йөрүчеләрнең саны 300-дән артып китүе заманына күрә бу әлбәттә зур сан. Фонд татарской библиотеки был 400 экземпляров книг. После этого, конечно, библиотека много раз переезжала, была и на Федерации, на Верхней Полевой, на Гагариной, и уже в 1970 году она переехала в это здание, где и находится сейчас. Фонд в то время был более 2000 экземпляров книг. То есть этот фонд перешел именно из татарской библиотеки, которая была основана в 1918 году. Зур еллардан бирле Сембер татарлары тарихын өйрәнүче тарих фәннәре кандидаты Римма Вильданова үзенең «Книжный культур симбирских татар» дигән китабында язганча, ул елларда китапханәләр китап саклау яисә уку өчен генә түгел, укырга, язарга өйрәнү, наданлыкны бетерү максатларында да эшли торган була. 1970 елда татар китапханәсе хәзерге урынына шәһәрнең Верхняя Полевая урамындагы яңа бинага күчә. Ул Идел буендагы халыклар әдәбияты белән тулыландырыла һәм аңа Бердәмлек дигән исем бирелеп, ул милли китапханәгә әйләнә. Моннан 53 ел элек китапханә ачылганда аның фондларында нибары 2000 китап булган булса, бүген инде аның китап саклагычларында 36 меңнән артык китап санала. Шуларның 4500 татарныкы булса, чуашныкы 900, мукшы телендәге китапларның саны 400-гә җитә. Ульян шәһәрнең бердән-бер милли китапханәсе бүген китап укучыларга китап бирү, аны кабул итү белән генә шөгыльләнми. Ул көн сайын күп кырлы эшчәнлек алып бара. Бирдә еллар дәвамында Татарстанның бик күп әдәбият әһелләре, танылган язучылары, байтак кына сәнгать сталары белән бик күп очрашулар узып тора. Тамашачылар да зал тутырып килә. Без укытучылар белән эшлибез, Эмет газетабыз белән эшлибез, шулай автономиябыз. Без бергә җыелып үзебезнең планны куябыз да, шул планга үзара куеп эшләп китәбез. Ул сүзенә китә, бу китә, и шулай укытучылар үзләренә, балаларның воспитательләр үзләренә җыелып бергә шул халыкны җыеп, кулдан кулга чыганнарны кебек кулдан кулга китеп, дус итеп зал тутырабыз. Бу китапханә безнең туган урыныбыз сыман. Иң беренче милли хәрәкәтебез мәшиннән башланып китү урыны инде бу. Бик яратып йөрибез бит монда без. Мин үзем генә түгел, үземнең туганнарымны, дусларымны алып килергә тырышам, бөтен очрашуларга, китапларны, яңа китапларны укырга. Кайсы журналларны әле бездә инде яздырып өлгермәгән булсак, мен шул журналлардан да инде журналларны да укырга киләбез шунда. Әл күптән түгел генә бу уку залында Казанның Кәрим Тинчурин исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары белән кызыклы очрашу узды. Җаным тәнен биреп, эшләр эшең булса, эштән сине сагынып, тетер кешең булса, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда, иң зур бәхет менә шул. Татарстанның халык артисты Резида Төхвәтуллина концертларда җырлау, спектакльләрдә уйнау белән бергә китап укырга да вакыт таба. Китапханәләргә соңгы вакытта бик йөрим. Чөнки балачакта күп укылды, аннары бер период булып алды, тормыш көттек, дөнья көттек, һәм менә инде без китап укытырга яңадан бер чорга килеп кирдек. Үзем не рәхәтләнеп Казанда библиотекаларда бик һәрберсендә йөреп, һәрберсенә китап алып, 2 атнага биреп җибәрәләр, шулай итеп укыйм да китереп бирәм. Театрның әйдә баручы актеры, Татарстанның атказанган артисты Миләүшә Нәҗмиева исә үзенең Тинчурин театрына килгән беренче көннәрендә искә төшерде. Тинчурин театрында эшләү дә, чөнки безнең ул артистлар күп әйберләргә өйрәттеләр. Ничек иҗат итәргә, ничек артист булырга, ничек сәнгатьне яратырга, театрны яратырга, ничек рольләр өстендә эшләргә. Ул вакытта Хәния Фәрхи дә эшләде һәм без аның белән бергә 2 матур кызны, 2 образны башкарган идек. Әлеге китапханәдә язучылар белән артистлар гына түгел, губернатор да кунакта була. Күптән түгел генә өлкә башлыгы Алексей Русских яңартылган китапханәне ачу тантанасына килде. Ул китап йортының китап саклагычлары, мондагы үзенчәлекле эш усуллары белән дә танышты. Китапханә саклагычларында билгеле инде китаплар гына түгел, төрле елларда чыккан газета, журналлар да саклана. Мисал өчен минем кулымда өлкәбезнең Иске Кулатка районында 1969 елда чыккан Күмәккеш район газетасы. Узган елдан башлап китапханәдә татар телен өйрәнү буенча балалар өчен якшәмбе мәктәбендә эшли башлаган. На протяжении 2 лет мы занимаемся изучением татарского языка. Гельфия Вазыховна у нас организовала кружок
литературы и языка татарского народа, и по воскресеньям ежедневно, еженедельно с ними занимается. Башлаганда курканга кебе кидек. Менә звонок китте. Без контактка куйдык үзебезгә, шундый кружок башланады. Өйрәнәбез үзебезнең телебезне, культурабызны дип, тарихыбызны дип. Киттеләр күбәйтеп. Bir atnada kildi 2 bala, 3. atnada kildi уже 6 bala. Хәзер инде полностью 12 bala yeri. Сембер Ульянскийның бердән-бер милли китапханәсе 105 ел вакыт аралыгында географик урын берничә тапкыр алыштырса да, аның эш гамәлләре кыйваласы үзгәрешсез кала. Заманына карап кайбер яңа алымнар гына өстәлә бара. Ульян шәһәренә Рамис Сафин, татарлар.